MTV. Исәнмесез, дуслар, телекраннар каршына уңайлырак итеп килеп утырыгыз. Хәзер без сезнең белән бергә бу атнаның иң популяр җырларын билгели башларбыз. Бу музыкаль каймак хит парады сезнең белән мин Айрат Ильясов һәм алда безне 15 позиция көтә. Киттек. 15-нче урынны Рамил Галимҗановка тапшырыйк. Бигрәкләр дә тыйнак инде бу Галимҗанов. Тыныч кына, башын иеп кенә сәхнәгә чыга да җырлый. Тамашачы аңа көчле итеп алкышлаганда уялып, кызарып чыга. Бер кайчан да артыгын сөйләми һәм гел елмаеп йөри. Елмая һәм җырлый. Бу атнада 15-нче урында. Ялгышлар була, юллар гел бормай, тигез акмый һәр чакта елга. Сукмактан узам, юлларда тузан, сыкрап елый йөрәк шул заман. Түзмичә булмый, көннәр сыналмый, сынауларсыз бу тормыш бармый. Dünyanın yanın, o anlap nığırak, el yaşımın. Yırak oralar, her bir yaralar, düzelmez bit yaşar gülalar. Gözlerden gitmey, sözlerim jitmey, yürekkeyim nişlerge bilmey. Түзмичә bulmay, günler sınalmay, sınavlarsız bu turmuş varmay. Her günün temin, dünyanın yemin, o anlap nığırak, el yaşımın. Sukmaklar boyla, uranlar urak, uzып барам яшьлекне уйлап. Ураннар тоттым, йөрәгем күпкен, елгаларда уйныйдыр дулкын. Түзмичә булмай, көннәр сыналмай, сынауларсыз бу тормыш бармый. Her günün temin, dünyanın yanın, o anlap nığırak, el yaşımın. Түзмичә bulmay, künler sınalmay, sınavlarsız bu turmuş varmay. Her günün temin, dünyanın yanın, o anlap nığırak, el yaşımın. Anlap nığırak, el yaşımın, el yaşarmın. Хәтерләсәгез, кайчандыр Ришат Фазлиәхмәтов та шундый ук оялчан иде. Ләкин сәхнәгә дистәләгән тапкыр чыгулар, тамашачы каршында басып тору, җырлау кешене оялмаска өйрәтә. Әнә хәзер Фазлиәхмәтов та сәхнәдән курыкмый, һәр вакыт тере тавышка җырлый һәм ничек җиренә җиткереп, матур итеп җырлый бит. Шуңа күрә ул популярлар арасында. Бу атнада Ришатка хит парадыбызның 14-нче урынын тапшырыйк.
өскен қайынларға ұрадым мен ерек сағышын. Сағынулардан қайшақсыз көңіл туған яққа қайтып барышын. Тағылар үшін көл бойында өскен талда сайрар құшлар тауышын. Ирек ярасына дәуа ізіліп туған яққа қайтып барышын. Тағылар үшін көл бойында өскен талда сайрар құшлар тауышын. Ирек ярасына дәуа ізіліп туған яққа қайтып барышын. Тәугі яралар қалған туған яқта түзәтейді яшілік ялығышын. Yazғышлардан озғыш ізлей туған яққа қайтып барышын. Тағылар үшін көл бойында өскен талда сайрар құшлар тауышын. Ирек ярасына дәуа ізіліп туған яққа қайтып барышын. Тағылар үшін көл бойында өскен талда сайрар құшлар тауышын. Ирек ярасына дәуа ізіліп туған яққа қайтып барышын. Сайрар құшлар тауышын. Ирек ярасына дәуа ізіліп туған яққа қайтып барышын. Тағылар үшін көл бойында өскен талда сайрар құшлар тауышын. Ирек ярасына дәуа ізіліп туған яққа қайтып барышын. Туған яққа қайтып барышын. Туған яққа қайтып барышын. 13-нче урын хуҗасы Ландыш Нихмаҗанова. Ландыш мөнирнең хатыны булып әтә буга инде. Алар икесе дә инде ярты ел дәвамында Әпипәр шоу дип исемләнгән концерт программалары белән Татарстан һәм Башкортстан буйлап гастрольләрдә йөри. Әле күптән түгел генә Казанда да сольный концертларын куйдылар. Әфәрин, җырчы тормышы шулай юлда үтә инде ул. Юлда һәм хит-парадта. Ботнада Ландыш 13-нче. Кендірлі яқта шыға бары ұлы бір яқ тарафқа юғарыны түмей екен ерегіңді шынлап тұрып әгер ұяратса ұнытылыр әлі дейесің ме ұнытырға көп мәкі шире шынлап тұрып шашып яратқанды ұныталмай икән шул йөрәк ұнытылыр әле дейесің ме ұнытырға
Unutulmay egen şu yürek Unutulur eli diyesinme Unuturga küpme kişirek Şınlap durur şaşıp yaratkanı Unutulmay egen şu yürek Şirat Айгөл Рахимовага. Айгөл инде 4-нче атнасын рәттән сәбәбен тап дип җырлый килә. Нәкъ шушы җыры аңа быел 1-нче алтын барсын китерде. Кемнәр ишетми калган? Ишетегез, Айгөл Рахимова быел 18-нче Татар җыры премиясе лауреаты исеменә лаек булды. Рахимованы чын күңелдән котлыйбыз һәм хит парадның 12-нче позициясенә урнаштырып куябыз. Sebebim tak, көңелім так Өкінбе біз бірге болсақ Üzülüple yaratırsak Koy yanıma sebebin tak Bilmem neler oylarga da Unutuları elemini Көрішірге жаны қайын Бірер себеп тапсаң еді Bilmem neler oylarga Unutulların elemini Көрішірге жаны қайын Бірер себеп тапсаң еді Көңіллерің әлі де шу Үлгірмеген кірленерге Болмай сүй алмадым Сенен бөтен біреуді де Білмем нелер ойларға да Ұнытуларын әлемені Көрішірге жаны қайын Бірер себеп тапсаң еді Білмем нелер ойларға да Ұнытуларын әлемені Көрішірге жаны қайын Бірер себеп тапсаң еді Хит парадның 11-нче урынын алып торучы Алина Әхмәтшина исемле җырчы кызыбызның әлегә алтын барсы юк. Башы яшәле. Булар. Аның каравы Алина бик күп музыкаль бәйгеләрдә катнашып, дистәләгән дипломнарга ия кыз. Тырыш Алина, тырыш. Тырышлык юкка китми ул. Менә бит, тырыша торгач, ул популярлар арасында да эләкте. Бу атнада Әхмәтшина 11-нче. Yazlar житсе алмағашым түріне оқ шешекке Yazlar житсе алмағашым түріне оқ шешекке Ортақ сүйу илсін бізнің бәқітлі келешекке Ортақ сүйу илсін бізнің бәқітлі келешекке Олмасыла олмалары балғына Олмасыла олмалары балғына Ғұмірлікке сүйдім сені янарымда қалғына Ғұмірлікке сүйдім сені янарымда қалғына Олмасыла олмалары балғына Olmasıla olmaları balgına Ғұмірлікке сүйдім сені янарымда қалғына Ғұмірлікке сүйдім жаным янарымда қалғына Бит ұшларың олсы сенің алма көбек түгерек Бит ұшларың олсы сенің алма көбек түгерек Ерегіме ұшып кірдің болдың мәлі көбелек Ерегіме ұшып кірдің болдың мәлі көбелек Olmasıla olmaları balgına Olmasıla olmaları balgına Ғұмірлікке сүйдім сені янарымда қалғына Ғұмірлікке сүйдім жаным янарымда қалғына Сені көтіп бәғіркейім керірмін күзлеріме Сені көтіп бәғіркейім керірмін күзлеріме Сүйі ұтлары қабыздың сен менің жүрегімде Сүйі ұтларын қабыздың сен менің жүрегімде Olmasıla olmaları balgına Olmasıla olmaları balgına Ғұмірлікке сүйдім сені янарымда қалғына Ғұмірлікке сүйдім сені янарымда қалғына
Хит парадның беренче унлыгын Алсу һәм Азат Фазлыевлар башлап җибәрә. Абау, бигрәкләр дә матур пар дип сыклана аларга әбиләр. Ә бит күптән түгел генә Алсу белән Азатның үзләренә Фазлыевлар аерылыша дигән хәбәр килеп җиткән. Алсу шокта, Азат кашларын җыера, алар бу мәгълүматны кире кага. Алар бергә, бер чылмагыз берлә, бергә яши, бергә балалар үстерә, бергә җырлый. Һәм без аларны хәзер бергәләп җырлатабыз да. Күзләрен карасы бигрәк сагындырды, ашкыннары йөрәктә утта яна. Җилләренең җиттезен җигеп җилкәннәремә, очам синең яныңа, яныңа. Җилдә, буранда димин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Җилдә, буранда димин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Алло, әнем. Хәзер кайтабыз, әнем. Иллегә илле, кая телисең? Шунда алып барам. Мин сине җанашым, елмаеп каршыларымын, ягымлы карашларым иркәләр. Яраткан йөрәкләр һичшиксез кавышалар, мәхәббәткә юк бит ул киртәләр. Җилдә, буранда димин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Җилдә, буранда димин, беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, очам синең янарыңа. Кар бөртекләре, мандарин исе, чыршылар, кышкы солянка килә безгә. Илназ Бах, Иркә, Илмира Нагыймова, Илмира Сулейманова, Гүзәлия, Артур Марат, Рөстәм Ләйлә Галиевлар, Закир Шагбан, Әлфина Әзгәмова, Азат Тимиршаев, Хәмдүлә Тимиргалиева, Илсия Бәдретдинова һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 21-22 декабрь Филармония. Кышкы солянка. 297-43-77. Нәк яңа ел киче алдыннан дөнья мөгъҗизалар белән тула. Зур сәхнә әкияткә әйләнеп, сезне бәйрәмгә чакыра. Яңа ел солянкасы. Ландыш, Эльмира Нагыймова, Ришат Фазли Ахматов, Лейсан Гимаева, Фәрит Низамиев, Динә һәм Рафаэл Латыйповлар, Чулпан Юсупова, Фәрида Алсу, Зөфәр Хайретдинов, Зәйнәп Фәркетдинова, Ринат Рәхмәтуллин, Илдар Хакимов, Гүзәл Уразова һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 23 декабрь, Уникс 897-43-77. Яшьләү 6+. Хит-парад баскычлары буйлап өскә күтәрелүбезне дәвам итәбез. Алда безне 9 урын көтә. 9 саны астында Регина Нур исемле җырчы урнашкан. Дөресен әйткәндә, мин үзем бу кыз белән якыннан таныш түгел, күргәнем дә юк, ләкин аның җырлары Татар радиосыннан шактый еш яңгырый. Менә шулай, җырлары халык колагына кергәч, ул музыкаль каймак хит-парадының телевизион версиясенә дә эләкте. Рәхим итеп карагыз.
8-нче итеп Диана Тажиддинованы урнаштырабыз. Диана экспериментлардан курыкмый торган кыз. Ул сәхнәгә кып-кыска итәк киеп чыгарга да уялып тормый, чәчләрен дә кып-кызыл төскә буяп куя ала. Кирәк икән, русчаны да, инглизчәне дә җырлый. Ә хит-парадта ул безгә татарча, ялгыз да түгел, парлы да түгел дип җырлар. Ялгыз да түгел, парлы да түгел, хисләре булса да мәхәббәт түгел. Юллар бер булса да, уйлар аерылса да, атларыбыз менә шулай икәүгә. Җитмәс йөрәк түрендә сагышым бетмәс шушы халәтем моң шишмәседәй миннән ул китмәс җанымнан китмәс ялгыз да түгел парлы да түгел хисләре булса да мәхәббәт түгел юллар бер булса да уйлар аерылса да атларыбыз менә шулай икәүгә ялгыз да түгел парлы да түгел хисләре булса да мәхәббәт түгел юллар бер булса да уйлар аерылса да атларыбыз менә шулай икәүгә юллар бер булса да уйлар аерылса да атларыбыз менә шулай икәүгә. Юкалер чәчәк ата дип җырлаучы Рөстәм Асадуллинны без хит-парадның 7-нче баскычына урнаштырып куйык. Салават Фатхетдиновның Әтием юкаләре җырыннан соң бу агач белән бәйле башка җыр ишеткәнем юк иде кебек. Татар эстрадасында дөресен әйткәндә каеннар популяр бит. Һәм менә, күрәсезме, әкренләп юкаләргә дә күчә башладык. Тыңлагыз. Бұл чәчәкләр җыйдым, үзәкләре киген, сине көтәм, сагындым, кайчан килерсең икән. Юкәләр чәчәк ата, күңелемне юата, гүрәүткә яшьлегемдә, йөрәгемә ут салып. Юкәләр чәчәк ата, көңелемне юата, гүрәүткә яшьлегемдә, йөрәгемә ут салып. Синсез дөньяларны кизәм, кизәм кич, кизәм иртән, йөрәгемдә син бишәшкә, килми калма кил иркән. Юкәләр чәчәк ата, көңелемне юата, гүрәүткә яшьлегемдә, йөрәгемә ут салып. Юкәләр чәчәк ата, көңелемне юата, гүрәүткә яшьлегемдә, йөрәгемә ут салып. Беренче бишлеккә әздән генә эләкми калган җырчы Ләйсән Гимаева. Ләйсән диюгә минем колагымда кил, кил яныма җыры яңгырый башлый. Җәй буе, көз буе Гимаеваның нәкъ менә шушы җыры хит-парадлардан төшмәде бит. Ә менә хәзер Ләйсән Алан җиләге дип исемләнгән яңа җырын яздырган. Бу җырга клип та төшергән, популярлар арасында да эләккән. 6-нчы урын Ләйсәннеке. Җиләкле Алан алында ялан, җиләк тәлгәшләре кебек үстегез балам. Җиләкле Алан тау итәгендә, тау-тау хәсрәтләрем сездик бар итәгемдә. Алан
Җиләккә барам, җиләккә барам, яңгырга калам, яңгырга калам, яшенегә калам, яшенде яңгырлар кебек балам дип янам. Алан, алан, алан җиләкле, нигә өзә икән шулай бала йөрәкне? Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Балам, балам, балам теләгем, бәхет көйләрегез булсын алан җиләге. Хит-парадның беренче бишлегенә дә килеп җиттек. Мәскәү җырчылары Айрат Сафин белән диджей Радик Яруллин ачып җибәрер бу бишлекне. Егетләрнең исемнәре сезгә инде күптәннән таныш. Алар һәр вакыт Казанда узучы концерт, дискотекаларда чыгышлар ясый килә. Кайчандыр икесе аерым-аерым җырлаучы бу егетләр соңгы арада дуэт булып берләштеләр. Бу вакытлы чагынадырмы, шундый форматка күчкәннәрдерме, вакыт күрсәтер. Әлегә сүзне үзләренә тапшырыйк. Җиткән яра, бүген бездә гөрләп туй бара. Матур өстәлләр корылган, дус туганнар җыела. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре. Күңелләрен җилкене дәрә, әше сүзләре. Үсимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Дәрдәр биреп балдар киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Дәрдәр биреп балдар киеп канатланып очтылар. Сөзім қай барады. Sıkkın edin. Bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы. Ике йөрәк парчала, иртәнге таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкый йөзләре. Күңелләренә җилкендерә, әше сүзләре. Үстимәсен пар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Дәрдәр биреп балдар киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк, ике яр, икесе дә гашыклар. Дәрдәр биреп балдар киеп канатланып очтылар. 4-нче урын хуҗасы Роза Мустафиева. Роза ханымның күптәнге иң зур хыялы халыкара татар җыры фестиваленә эләгеп, алтын барс сынын алу икән. Ул үзе җырлар иҗат итә, аларны үзе башкара, клипларына үзе сюжетлар уйлап чыгара. Ә менә барсы юк әлегә. Нишләргә? Максатка барырга. Менә бит, кайчандыр хит-парадка җырларга теләгән Роза ханым хәзер популярлар арасына килеп эләкте. Шуңа булмас димәгез. Карагыз әле, күпмегә пенсия үскән. Не эшлибез? Ите Казанга. Янга чыктым пенсияда акча аламай сайын. Бер мизгелгә күренәдә югала табып чайын. Пенсия, пенсия, бәләкәшем бирсия. Ничек кенә ай буена яшәр яулап чыга. Җитәр иде әгәр үсә, япрак булып бакчада. Лапша шетелләргә кем барган дилишергә. Пенсия, пенсия, сине көтеп милкия. Ничек кенә ул акчаны тартасы да сузасы, матур киемнәрне киеп, диңгезләргә барасы.
Біз бәхетлі дүнияда деп жырлаушы Лейла һәм Рөстәм Галиевлар хит парадның беренче эшлеген башлап җибәрә. Башкортстан тамашачысы бу җырлы парны инде күптәннән белә һәм ярата икән. Менә җырлый алар Татарстанга да килеп җиттеләр. Исәпләре әле Мәскәү татарларына да барып күренү. Шуңа татарча солянка концертларында Галиевларны күрми калмассыз дип уйлыйм. Әлегә парга уңышлар теләп клипларын куеп җибәрик. Яшиорлар үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, яшигә барлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, булгана сулар булгана, бер тынарга булгана, яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана, тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Ятлар адаштырып карар, сине ятларга карама. Ят күзләре карашлары кермәсеннәр арага. Ят күзләре карашлары кермәсеннәр арага. Булгана сулар булгана, бер тынарга булгана. Яратканнар бергәләнә, яратканнар сызлана. Тыңлама кеше сүзләрен, әллә ниләр уйлама. Миңа сине бар, сиңа мине бар, бу зур бәхет дөньяда. Хит парадның икенче урынында Элвин Грей, Радик Юлякшин. Икенче дип әйткәнем өчен аның фанатлары мине бәреп үтермәсәләр ярый инде. Радикның җырларын үзен яратып, концертларына агылучы фанатлар саны көннән-көн үсә бара. Алар социаль челтәрләрдә Юлякшинны мактап, яктап, комментарийлар яза, аның белән төшкән фотоларын урнаштыралар. Алар Радикның җырларын яттан беләләр. Дуслар, кушылып җырларыз. Барызга да таныш җыр Роза. Dünyada senin güzel gülüydün mina, sıklanıp duyamadım saftaşlarına. Çekimdir özüp seni minen uğurlap gitti. Esina çıkıncıdaydı roza roza süyügeli. Kim uğurladı minen seni, onu da almayım. Roza gülkeyim, roza gülkeyim. Roza roza süyügeli. Nik tügesin yaşlarını, onu da almayım.
Бу атнада 14 жашыны узып, беренче урынга менеп җиткән башкаручы ул Лилия Муллагалиева. Абсолют хит. Балаларда синең яшьлегең җыры. Лилияны җиңүе белән котлыйк та шушы җырга төшергән клибын куеп җибәрик. Сагышланыма гомер уза диеп, син кайгырма яшьлек үткәнегә, үткәне кебек ул юлагына узды диеп картлык үткәнегә, үткәне кебек ул юлагына узды диеп картлык үткәнегә. Бүгенегеңә шөкер итеп яшә, балаларың синең яныңда, алар синең нәсел дәвамчысы, яшәү дәрде өсти җаныңа. Язлар үтә, аннан җәйләр җитә, гомернең дә булсын көзләре, картинага да ишетергә ясын, әткәмәнгән дигән сүзләрне, картинага да ишетергә ясын, әткәмәнгән дигән сүзләрне. Шуның белән шул дусларым, 15 урын хуҗаларын ачыкладык. Инде киләсе атнага ук бу исемлек үзгәрәчәк. Кемнәр ничәнче урында буласын, төгәл 7 көннән белербез. Ә бүгенгә мин Айрат Ильясов сезнең белән саубуллашам. Пока-пока.